Просчитать 5, 5. Минем бу хаҗга бару теләге күптән бар иде. Һәм дә нык көчле иде. Менә Аллаһ Тәгалә Аллаһ үзенең рәхмәте белән, Аллаһның рәхмәте белән миңа мөмкинлек бирде. Мин аны бернинди ничектер шиксез, куркусыз, ягъни иншаллаһ тәвәккәл итеп, Аллаһ Тәгаләнең ярдәменә ышанып чыктым иншаллаһ. Менә нинди кичерешләр синдә шушы хаҗ сәфәре алдыннан? Мин сөенү генә минем, сөенәм мин. Менә миңа Аллаһ Тәгалә шундый мөмкинлек биргәненә мин фәкать сөенәм генә. Бернинди дә курку нитү ни юк, әлхәмдүлилләһ. Сезне берәр оешма җибәрде, яисә сез үзегезнең акчагызны җыеп барасызмы? Һәм нинди стандарт белән барасызмы, эконом белән барасызмы? Бу эконом. Эконом. Сезне берәр кеше озата барамы? Менә Мансур хәзрәт бара минем белән. Ул инде бөтен сезгә бөтен ярдәмен күрсәтергә. Әйе, әйе, иншаллаһ. Ә аңа сез үзегез түләгез, түләдегезме, ул үзе түләдеме юл бәяләрен? Ул, беләсеңме, шулай туры килде, что ул да бара, и минем дә мөмкинлек чыкты. Без аның белән таныш. Ул үзе инде үз нияте белән и минем дә мөмкинлек чыкты да, мин аңа әйттем. Мәдәм мин сиңа ияреп барсам, Син миңа ярдәмче булып барсаң, ничек була дип. Ул инде риза булып кабул итте аны. Менә син хаҗга барганда күп кенә кешеләр бит кайбер теләкләр телиләр, Аллаһ Тәгаләнең шул тормышка ашсын дип телиләр. Синдә нинди теләк бар, мәсәлән, нәрсә, нинди теләгең тормышка ашсын дисең? Минем иң зур теләгем менә сәламәтлегем ныклы булып, гаиләләрем, гаиләм, әти-әнием, барча туганнарым имин булып, барысы да диндә Аллаһның кушканнарын үтәп, Тегәнән тыелып яшәүчеләрдән булырга булсын дип минем иң зур теләк. Аэропортына 20 20 часов 5 минут.